Бисмиллахир-рахманир-рахим. Совет чорларының баласы мен. Бисмиллалар укып үсмәдем. Тик шулай да изге хисләремне, якты хыялымны качып кына кыйблага карап сөйләдем. Йомшак кына басып мәчетләргә йөрмәдем мин, дуслар, йөрмәдем. Тула оек кигән әбиемнең ишек бикләп намаз укыганын булды минем, булды күргәнем. Минем хәрефләрне әбекәем ни өчендер сонга сукмады, ә үзенең иске бер китабын күз карасы кебек саклады. Хәтеремдә кулларымны юып, качып кына, хәтта куркып та үреләмен изге төенчеккә, шушы китап яшерелгән җырлы бишеккә. Кичә генә әле язлар иде, бүген инде яфрак коела. Җир шарында никтер тиз-тиз, бик тиз әйләнәдер кебек тоела. Уң ягымда әле ай батмаган, сул ягымда кояш күренә, йолдызлар да, беләм, күңелем сизә, сакта тора Казан күгендә. Ашыкма син җирем, ашыктырма, камчылама татар баласын. Хаталары күп дип ачуланма, укысын ул сабый дугасын. Килер бер көн, йотлыгыплар тыңлар, күкләр тынып тыңлар дугасын. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد